Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 27 декабрь, дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган тамашачыларга файдалы атна, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүген кыш фасылының төп бизәге халыкара кар бөртекләре көне. Җир шарында яшәүче 50% халыкның кар бөртекләрен бөтенләй күргәннәре юк икән. Кар бөртекләре турында тагы берничә кызыклы мәгълүмат тәкъдим итәбез. Табигатьтә бер төрле кар бөртеге табып булмый икән. Кар бөртеге 95% судан тора. Кар бөртекләре ак, зәңгәр һәм алсу төсләрдә була. Марста яшәеш булмаса да, кар бар икәне барыбызга да мәгълүм. Кар бөртегенең беренче сыйфатлы фоторәсеме микроскоп астында 1885 елда ук ясалган. Яңа ел уңаеннан үй фатирларны кәгазьдән кисеп ясалган кар бөртекләре белән бизәү күптән гадәти күренешкә әйләнде инде. Бүгенге көн тарихка тагы нинди вакыйгалар белән кереп калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген халыкара эпидемияләргә каршы туры көне. Коронавирус пандемиясы белән бәйле вакыйгалардан соң әлеге көннең актуальлеге тагы да артты. Һәр пандемия тулаем алганда дөнья икътисадында һәм аерым алганда һәр гаиләдә эшсез үтми. Шуңа да бүген халыкка эпидемияләргә каршы торуның әһәмияте турында тагы бер кат искәртелә. Бүген Россиядә коткаручылар көнен билгеләп үтәләр. МЧС хезмәткәрләре 2,5 миллион кешеләрнең гомерен коткарып калганнар. Ел сайын диярлек меңләгәннәргә ярдәм күрсәтәләр. Бүген үзенчәлекле һәм тәмле бәйрәмнәрнең берсе җиләк-җимеш пирогы көне. Төрле эшлекләр белән әзерли торган аш-суны барлык илләрдә дә үз итәләр. Һәр хуҗабикәнең үз рецепты бар. Бүген тәм-том яратучылар рәхәтләнеп җиләк-җимеш пирогы белән сыйлана алалар. Яңа елга санаулы көннәр генә калып бара. Гадәттә без бәйрәм алды көннәрендә үткәннәргә нәтиҗә ясыйбыз, киләчәккә планнар карабыз. Татарстанның атказанган артисты Эльмира Кәлимуллина өчен узып баручы ел күңелендә нинди тәэсирләр калдырган, нинди хыяллары тормышка ашкан икән. Бу турыда без аның үзеннән сорарбыз. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, Эльмира, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Мин шундый шат сезнең студияда булырга. Без дә бик шат сезне бүген күрергә. Эльмира, менә бу узып баручы ел сезнең өчен уңышлы булды дисәк тә бердә ялгыш булмас. Чөнки менә бу елда проектларыгыз да күп булды һәм инде иң мөһиме миңа калса бу сезнең сольный концертыгыз дип әйтсәк буладыр. Әйе, дөрес. Мин бу сольный концертны бик көттем. Мин бик канәгать. Киләсе елда Алла берсә тагын да ясарбыз һәм тамашачы белән күрешербез. Тамашачы да бик канәгать калган, мин аларның фикерләре, тәэсирләре белән танышкан идем. Сезне беренче чиратта күп телләрдә башкаручы, шулай ук төрле жанрда эшләүче, шундый бер сирәк җырчы дип алар искәртеп үтәләр. Менә бу сезгә нәрсәгә кирәк, нәрсә бирә бу сезне? Бу күпмедер дәрәҗәдә таркаулыкка китерми микән? Төрле юнәлешләрдә эшләү. Беренчедән миңа бик кызык төрле жанрларда эшләргә, җырларга. Аллага шөкер, минем бик әйбәт килеп чыга. Шуңа күрә музыкант буларак мин үземне яңа яктан ачам. Тамашачыга да бик кызык. Һәм инде төрле телләрдә җырлау хәзерге заманда инде ул теге искиткеч хәл түгел. Әмма дә ләкин мин бик шат тамашачы менә шундый кабул иткән өчен. Тагы нинди проектларыгыз белән шатландырдыгыз тамашачыларны? Бу ел шундый бай булды проектларга. Беренчедән мин беренче тапкыр жюри әгъзасы булдым. Барс медиа компаниясының яңа проект бар, Яңа йылдыз дигән. Менә мин анда хезмәт иттем. Аннары фестиваль татар җыры булды. Искиткеч без анда Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Динә Гарипова, мин менә бер шундый матур концерт номер ясадык. Хәзердә тамашачы яза искиткеч булды дип. Аннары Эльмир Низамов
Низамовның иҗади концерты булды. Мин дә анда катнаштым. Менә шулай итеп инде тырышабыз, тырмашабыз, эшлибез, яңа җырлар яздырабыз һәм менә шундый күтәренке кәефләр белән яңа елга басым ясыйбыз. Жюри ағзасы сезнең өчен бу беренче шундый тәҗрибә дип әйтсәк тә буладыр инде. Өметле яшьләр күпме, җырчылар бармы бүгенге көндә безнең республикабызда? Аллага шөкер бар. Бик талантлы җырчылар һәм беләсезме, иң шундый җанга җылы кертә торган әйбер яңа яшь җырчылар үз иҗатларын тәкъдим итәләр. Үзләре язалар, сүзләрендә, музыкасында, аранжировкаларын, бийләрдә искиткеч. Мин бик шат, әмма дә ләкин миңа бик кыен булды, бик катлаулы эш. Сайлап алу. Билге кую. Билге кую. Чөнки мин үзем беләм нинди авыр хәл ул, менә кастингларга бару, конкурсларда катнашу, ул бик авыр хәл, әмма дә ләкин бик кирәкле әйбер. Артист кешегә бик кирәк ул. Чөнки ул бит сине икенче төрле яктан ача. Ниндидер яңа тәҗрибә, ниндидер яңа юнәлеш, ниндидер яңа басым. Менә ул бик кирәк, әлбәттә. Мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә, әлбәттә, компанияга, бөтен минем коллегаларыма шундый күңелле булды. Илмир Низамовны алдан әйтеп киткән идегез инде, бу сезнең иҗади дустыгыз. Тагы татар композиторлары, яшь композиторлар арасында үзегез белән шушындый фикердәшләр таба алдыгызмы? Әйе, Аллага шөкер таба алдым. Миләүшә Хәйруллин дигән яңа яшь талантлы композитор. Гөлнара Тимербулатованы сез инде беләсез, без аның белән дә хәзер бергә эшлибез. Менә Ак фәрештә дигән җыр, Миләүшә Хәйруллинның музыкасы, Рәфис Сәлах сүзләренә безнең тоже бер премиягә лаек булды, ТМТВ премиясына. Шундый хәзер минем иҗат дусларым бик күп, Аллага шөкер. Яңа елга берничә генә көн кала дип әйтәбез, Илмира. Дулкынлану белән көтәсездер инде. Шынап әйткәндә, мин әле сизмим. Менә җырчылар булмаса, ниндидер шундый кешеләр магазиннарга бүләкләрне алалар бит инде. Минем әле шундый вакытым юк, кызганыч. Гел концертлар, эшләр, әмма дә ләкин мин үземә сүз бирдем. Бер көнне Алла бирсә, бәйрәмгә хәтле мин үземнең туганнарыма, якыннарыма әлбәттә инде бүләкләрне сайларга тиешмен. Кичкенә чакта ничектер үзең бүләк көтәсең, шулай бит. Менә алгая бүләк ясау үзе бер күңелле шундый. Әйе, дөрес. Мин үзем бүләкләрне ясарга яратам. Менә бәләкәй чакта Кыш бабайны көткәндә, әлбәттә инде хат язадыр. Аннары чыршы янында без ниндидер әкиятләр ясыйдык, балалар бакчасында. Әйе. Мин менә беләм, бер көнне әни миңа сценарий алып килде. Мин анда төлке булдым. Шундый зур сценарий, мин аны ятладым. Менә хәзер дә хәтеремдә шундый күңелле булды. Менә шундый бәләкәй вакыттан инде сәхнәдә. Кызлар бит кичкенә чакта гадәттә кар кызы ролен уйнарга хыялланалар. Сез төлке. Нишләптер менә шулай туры килде. Төлке булдым, миңа бик ошады. Аннары кар кызы да булдым. Җырлый идегезме шулай ук, бии идегезме шулай ук, теге кичкенәдән үк? Кичкенәдән үк җырлый идем, бии идем, музыкага мин бик гашыйк идем, чөнки минем туган апам, әнинең сеңлесе музыка мәктәбендә фортепиано укытучысы булды. Һәм менә аның белән яңа ел җырларын ятлап, балалар бакчасында чыгыш ясап, аннары мәктәпләрдә инде менә шулай итеп, бәләкәй чактан музыка белән шөгыльләнә идем. Илмира, яңа елларда үзегезгә нәрсә теләр идегез һәм безне шушы минутта карап утырган тамашачыларга да теләкләрегезне җиткерсәгез, әйбәт булыр иде. Иң мөһиме инде ул саулык, сәламәтлек. Бер-беребезне саклап, Алла бирсә, барыбыз да теләкләргә ирешергә насыйп булсын. Һәм инде күтәренке кәефләр,
яхшы җырлар җырлап, тамашачыны куандырып, сөендереп, Алла берсә киләсе елга матур итеп концертлар ясап очрашырга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Бүгенге көнегезне килеп безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. 2022 ел иң уңышлы еллар булсын сезнең өчен. Шулай әйткәнчә, тамашачыларны шатландырып торыгыз, үзегез белән дә, иҗатыгыз белән дә. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Без Илмира менә тапшыруыбызны сезнең башкарудагы җыр белән тәмамларга булдык. Бу сезнең шулай уртак җимешегез, композитор Илмир Низамов белән һәм бик матур шушы клип төшерелгән шушы җырга, шуны без тамашачыларга да тәкъдим итәбез. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубулашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдә генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Күзләрдә өмет, йөздә елмаю, бусагабызда тора